Сәлем достар, біз сізні Татарстан сандуғашы деген риян проектта сәлемдейбіз. Проектіміз мақсаты шул, республиканың һәр районында яшәүче талантлы, ижади шәхесләр белән, башкаручылар белән сезне таныштырырга телибез. Һәм біз бүген Лаеш районында кунакта. Безнең беренче героебыз Лаеш районы сандуғашы Фидаил Вәлиуллин. Сәлем, Фидаил. Сәлем, хайырлы көннәр. Фидаил, җырга күчкәнче үзең белән таныштырып үтәр. Мин Фидаил булам, фамилиям Вәлиуллин. Лаеш районында Державин авылы бар. Шунда тудым, шунда яшим, шунда гомер итәбез. 25 октябрь деген Бистия поселогында инде эшлим, авыл клубында заведующий булып. Шушы матур бинада син. Әйе, яхшылай. Җыр моң белән син кайчаннан бирле дус? 3 яшьтән бирле, кыскарак әйтсәк, 3 яшьтән бирле шуннан бирле җырлый башладым. Ул репертуардан Ханебаның Әлдерме җыры иде, яттан беләдер, Габделфат Сафинныкка, Нарисмин Салават, Айдаргалимов, шулайрак. Вот. Җырлый башлаганнан бирле әллә туктаганы дип һаман җырлыйм. Һәм бүгенге көндә әле син бит әле Татарстанның атказанган артисты Иркәнең иҗат төркемендә дә эшлисең. Әйе. Бәлки сине танучылар да булыр. Бәлки бардыр. Фидаил, Лаеш районының мәдәният өлкәсе ни дәрәҗәдә үсә бүгенге көндә һәм үзеңнән ни дәрәҗәдә өлеш кертәсең дип саныйсың? Минме? Беренчедән инде ул җыр, аннан звуковой оборудование, звуковой аппаратта утырам инде кирәк булганда, бездә бит мероприятие атна саен булып тора. Җыры да, спорты шул, көрәш тә керә бөтен әйбер. Хәзер менә тора бара инде выпускной вакытлары килеп җитә. Анда да шулай ук җырларга кирәк, анда да шулай ук аппаратурада да утырырга кирәк, потому что бер көндә берничә точкада, берничә урында авылда дип әйтсәк, улар мероприятиеләр үтә билгечә ул теге звукачлар бөтен җиргә килеп җитеп бетми. Шуңа күрә инде без теге кемнәр булдырала, булышабыз. Булай теге зур мероприятие, сабантуй мероприятие, караван, Дингордларда да инде бик активный участие монда җыештырырга нитәргә, шулай ук аппаратурада да җырларга да нитәргә дә, ансамбльләрне килергә. Бу өлкәдә, монда районда бюджетный организациядә эшләгәндә культурада, монда син җырчы да, монда син руководитель да, монда син звукач да, и еще водитель да, иногда даже грузчик вот. Киң кырлы шәхес икәнсең. Юк, ул мин генә түгелдер дип уйлыйм. Монда әгәр дә эшлисең килә икән, то шулай эшләргә кирәк инде. Мин моны булдырамын, нит алмыйм дип торып булмый. Аның да үзенең ние бар теге урыны, теге артыгын тоже кирәк түгел, потому что беренчедән белергә кирәк, барыбер син үзең кем икән. Если син заведующий икән, руководитель булырга тиешсең. Шуны онытмаска кирәк кенә дип әйтәм. Бу теге шундый мероприятиеларда обязательно, кирәк ине. Булышасың, кая барасың, кем без булмагач. Менә синең сөйләвеңнән дәйма һәм җырлавыңнан да хәзер мин аңладым. Син чынлап та Лаеш районының сандугачы икән. Әйдә моңа хәзер тагын бер кат инанабыз һәм безнең дусларыбызны да тыңлатабыз. Всё? Юлдан яуга киткән чакта таң җиленнән томан таралды. Авыл башындагы куштар атка атларда бик борылып барады. Һаваларда торна тавышлары ишетелә. Kuşlarda da kişi yazmışları şiirlerge gidip varmışları. Havalarda turna tavuşları işitile kanat bağışları. Kuşlarda da kişi yazmışları şiirlerge Tuğan yakının haberlerin bildik, ızanlardan, iskemcilerden, kublerimiz
yılı yıldan geri faydalanmadı yaranlardan. Havalarda tırna tavuşları işitile kanat bağışları. Kışlarda da kışı yazmışları şiirlerden fayda barışları. Havalarda tırna tavuşları işitile kanat bağışları. Kışlarda da kışı yazmışları şiirlerden fayda barışları. Kışlarda da kışı yazmışları şiirlerden